الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Бөтен дөньяларны, бөтен аләмнәрне юктан бар итүче Аллаһ субханаһу ва тааля хәмд сәбәбез булсын. Ике дөньяга рәхмәт булу җибәрбез пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түрләрдән чыккан салават шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазына да җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре булсын. Җәмәгать, инде ахыргы менә вакытларда, елларда дип әйтеп тә була, шундый бер фикер тарала мусульманнар арасында сәхабәләргә карата алар бер төрле теге шундый гади кешеләр булган. Шундый мәгънәдә алар да хаталаналар, гади кешеләр кебек, без дә хаталанабыз дип шундый мәгънәдә сүзләр сөйлиләр. Шулай минем яныма да килгәч сораулар белән дин буенча мин инде шул сахабәләрнең сүзләрен китерәм дә дәлил иттереп, шул әйткән сүзләргә алар инде шул кайбер кешеләр, яшьләр әйтәләр, ну бу бит инде гади кешенең сүзе дип әйтеп куялар. Ләкин җәмәгать бу дөрес фикер түгел. Сахабәләрнең аларның аеруча үзләренең бер дәрәҗәсе бар. Алар Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләмне күрделәр, аны белән бергә яшәделәр, аның тормышын үз күзләре белән күрделәр. Шуңа күрә аларның әйткән сүзләре без әйтәбез, шул Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм тормышына теге нигезләнгән сүзләре. Алар теге үз фикереннән, үз теләгеннән күбесенчә сөйләмәделәр. Бер сүз әйткәннәр икән дин буенча, димәк ул сүзне алар пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи вәсәлләмнән ишеттеләр яки аның гамәлендә күрделәр. Һәм ул яктан җәмәгать шул сахабәләрне ярату, аларга хөрмәт күрсәтү, аларның сүзләрен кабул итүенә безнең акыйдада, безнең шул иман нигезләрендә аеруча бер сүзләр куелган. Мәсәлән, Тахавия акыйдасында шундый сүзләр бар. Һәм без яратабыз дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм сахабәләрен. Һәм без аларга бернинди нәфрәтлек күрсәтмибез. Һәм ди без шул яратуда бик артыклык та күрсәтмибез. Теге һәр кайбер сахабәләрне өстенрәк күреп, кайбер сахабәләрне дәрәҗәсен астарак күреп түгел. Бөтенсе безнең эшебез бер тигез, бөтенсен бер тигез яратабыз. Һәм ди берсеннән дә без теге ваз кичмибез. Һәм ди кем дә кем аларны яратмаса, кем дә кем аларга бер төрле нәфрәт күрсәтсә, без шуларга да ди шул кешеләргә нәфрәт күрсәтәбез. Без дә шул кешеләрне яратмыйбыз. Һәм ди әгәр дә без сахабәләрне бер искә алсак, алар турында хәерлек кенә әйтәбез. Хәерлек белән генә сөйлибез. Һәм ди аларны ярату, сахабәләрне ярату, ул диннең асылы, иманның күренеше һәм ихсанның бер теге рәвеше. Һәм аларны яратмау, аларга нәфрәт күрсәтү, ул көферлекнең бер күренеше, икейөзлекнең бер рәвеше һәм инде шул гөнаһларның күренеше дигән мәгънәдә менә шундый сүзләр бар Тахави акыйдасында җәмәгать. Бу акыйданың шул иманның нигезе безнең булып тора. Һәм инде сахабәләрне җәмәгать яратыр өчен алар турында шулай ук мәгълүматлар белергә кирәк. Ничек алар яшәделәр, ничек алар пәйгамбәребез белән саллаллаһу алейхи ва сәлләм белән бергә булдылар, ничек динебезне күтәрергә ярдәм иттеләр. Шуларның бер мисалы китерәсем килә Усман радиаллаһу анху. Пәйгамбәребезнең иң якын сахабәләренең берсе. Усман радиаллаһу анху 574 елда Мәккәдә туды. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм 570 елда туды, яки 71 елда дип әйтәләр, һәм инде Усман 3 елдан соң соңнан туды. Алар 3-нче буында бер-берсенә туган булып киләләр Пәйгамбәребез белән саллаллаһу алейхи вәсәлләм белән. Троюродные братья дип әйтәбез. Бер-берсенә алар шундый дәрәҗәдә туган кешеләр булганнар. Һәм инде җәмәгать Усман радиаллаһу анһу бик шундый атаклы, бик бай гаиләдә туган. Аннары Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм ислам диненә чакыра башлагач, беренчеләр кем исламны кабул иттеләр? Аның хатыны Хадичә, аның теге э, аталган улы дип әйтәбез, усыновленный Зейд, аннары аның якын дусты Абу Бакр һәм аның племяннигы Гали. Менә шул дүрт кеше беренчеләр ислам кабул иттеләр. Болар әүвәлин дип аларны атыйлар. Әүвәлин шул беренчеләрдән дип әйтәләр. Алардан соң сәбикин килә башладылар. Сәбикин теге арттан ирешүчеләр. Шул сәбикиннәрнең берсе Гусман булды. Гусманны Абу Бакр ислам диненә чакырды. Бер вакыт шулай Мәккәдә барганда Абу Бакр радиаллаһу анһу Гусманны күрде дә һәм әйтте: "Эй Гусман, ди, син безнең арабызда иң акыллы, иң хикмәтле кеше, ди. Карагыз, ничек дәгъватны башлый. Син безнең арабызда иң акыллы, иң хикмәтле кеше, ди. Ничек син ди уйлыйсың, менә бу кешеләр шундый җансыз, бернинди файда китерми торган потларга гыйбадәт кылуда бер файдасы бар микән дип. Уйла дип шуның турында сорау биргән. Усман радиаллаһу анһу әйтә, син нәрсәсен тәкъдим итәсең? Синең тәкъдимең нинди? Шунда Абу Бакр әйтә, син Мухаммад ибн Абдулла кешенең сүзләрен тыңлап кара әле. Ул ди бер иләһкә чакыра. Үзенең Аллаһ Тәгаләнең расуле дип атый. Һәм аның сүзләре сиңа тәэсир итте, теге итеп кал, э, итмичә калмас диде Абу Бакр. Шунда алар урамда сөйләшеп торганда яннан пәйгамбәр үтеп бара иде. Караса Абу Бакр Усман белән сөйләшеп тора. Шунда пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәләм килде дә Усманны кочып алды. Теге дустын, кардәшен кочкан кебек. Һәм әйтте: "Эй Усман, Аллаһ Тәгалә сине җәннәткә чакыра. Һәм мин сине, сиңа исламны кабул итүне э, тәкъдим итәм", дип әйтте. Шуннан Гусман сөйли шул вакыйганы, шул сүзне ишеткәннән соң, мине ислам кабул итүдән бер нәрсә дә тыя алмады, ди. Шул хәтле теләк туды исламны кабул итәргә. Бер нәрсә тыя алмады ди мине исламны кабул итә шул мизгелдә. Менә бу җәмәгать монда безгә зур мисал, ничек кешеләрне ислам диненә чакырырга. Без инде күбесенчә кешеләрне уйлыйбыз теге җиңелрәк чакырырга куркытып. Менә гөнаһ эшләсәң, җәһәннәмгә керәсең. Менә сине Аллаһ та җәһәннәмгә кертәчәк. Әле бу көннәрдә бер хатын-кыз белән мәҗлестә шулай сөйләшергә туры килде. Ул сөйләп китте инде. Менә ди, малаема инде хәзер институтны бетерде ди, магистратурада ди, э, укый. Бик акыллы малай ди, хаман китаплар укып тора ди, менә ахыргы вакытларда Коръән алды ди, Библия алды, ике китапны укып чагыштырып карый ди. Менә белмим, ничек аны мәчеткә китерергә ди, кертергә. Мен әйтәм, нишләп алай? Менә ди, мәктәп бетергәндә 11 класста Мин туктале мәчеткә бераз юллар ачылсын, бераз тәртипләрен белсен дип, шулай малайны мәчеткә, бу мәчеткә, безнең мәчеткә китергән идем ди. Шул тынычлык мәчетенә китергән идем ди. Шунда ди, инде теге садака биреп, теге экзаменнар уңышлы булсын дип, шундый мәгънәдә. Менә теге садаканы ничек э, салырга белсен, күрсен дип инде, ничек мәчеткә керергә белсен дип, шундый ният белән китердем ди малайны. 18 яшьтә, 17 яшь булган ул вакытта. Шунда ди бик теге дежурда шул вахтада булган кемдер бер кеше бик каты сөйләшкән болар белән. Монда утырыгыз, тегендә басыгыз, аннары ничек тә теге список биргән идек, списокны э, үзем дә беләм ничек укырга, мине монда өйрәтеп тормагыз дип шулай сөйләшкән. Яра садакасын салганнар, догасын кылганнар, чыгып киткәндә бу малай әнисенә әйткән, ну нәрсә син миңа кай син китердең? Нәрсәсе бар менә мәчетнең, исламның нәрсәсе бар? Шуның хәтле дип. Син мине чакырдың дип. Шуннан соң инде менә ничә ел үтте? Мәктәпне бетерде кеше, институтны бетерде, магистратураны, по-моему, бетерде дип әйтте кебек. 7 ел ди, 7 ел ди инде мәчеткә бер дә килгән юк ди. Менә хәзер аптырап йөрим, ничек микән аны ди, шулай яңадан теге мәчеткә юлларны ачарга. Хәзер бу егет Библия белән Коръән укып утыра чагыштырып, урыс телендә. Менә нинди нәтиҗә килеп чыгыр, белмим, менә Аллаһ Тәгалә безгә күрсәтерме, юкмы? Шул хатын-кыз белән очрашып булырмы, юкмы? Әйттем инде, китерегез, әйдәгез малайны, тагын бер тапкыр сөйләшеп карыйк инде. Минем янына китерегез, бергә утырышып, Анда шундый сорауларга җавап биреп утырырбыз дип, ләкин инде менә нәтиҗәсе, нәтиҗәсе ничек булып бетер, әйтеп булмый. Менә җәмәгать, менә ул нәтиҗә. Менә безнең теге бер төрле гыйлемсезлек. Менә шул пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәләм, сахабәләр өйрәткән мисалларны без белмибез. Белсәк тә аларны тормышка әллә ни кулланырга бик ашыкмыйбыз. Менә Гусман радиаллаһу анһу ничек ислам диненә керде җәмәгать. Шуннан соң аның бит инде абыйлары бай, гаиләсе бай, ислам диненә каршы моны кайбер теге бер чокырга утыртып, бер идән астына утыртып, шунда тетен керттеләр. Бераз бур өчен, теге җазалар өчен, ислам дине калдыр дип калдырмады Усман. Моңа бит инде хәер шул 30 ничә яшь булды, пәйгамбәрбез 40 яшь булгач, аңар 37, 38 яшь тирәсе. Юк, исламны калдырмады. Аннары җәмәгать үзе дә бик шундый оялчан кеше булып э, торды. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәләм инде аның турында әйткәндә, ул ди кергәндә фәрештәләр дә оялып кала ди аның алдында. Ничек бу булган? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәләм бер өйдә утырганда, Айша инде бераз теге ятып торыбрак утырып торган, киемнәре бераз күтәребрәк торган, аяклары ачыбрак торган. Һәм инде шунда Абу Бакр керде, нинди сорау белән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәләм шул хәлдә калды. Абу Бакр керде, сөйләште, чыгып китте. Аннары берничә вакыттан соң Гумар килеп җитте. Рөхсәт ярыймы? Ярый, кер. Гумар керде. Пәйгамбәрбез рәвешен үзгәртмәде, шулай ук яртылаш ятып сөйләшеп торды. Гумар чыгып китте. Аннары тагын ишеккә шакадылар. Кем? Гусман килде. Пәйгамбәр шунда ук тураеп утырды да киемнәрен рәтләп куйды. Аннары Гусман керде дә сөйләшеп алды да чыгып китте. Айша сорый: "Эй, пәйгамбәр, бу нигә алай булды?" Абу Бакр килде, бер нәрсә эшләмәдең. Гусман, э, Гумар килде, бер нәрсә эшләмәдең. Гусман кергәч, теге торып э, утырдың да киемнәрен э, теге рәтләп куйдың. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шунда әйтте, Гусман бик оялчан кеше ди. Ул кергән җиргә ди, анда фәрештәләр дә оялып кала ди. Ул минем шул мин шул рәвештә калса идем, ул оялып минем белән сөйләшә алмас иде ди. Чыгып китер иде, яра мин соңрак керермен дип. Шуңа күрә аны оялтмас өчен мин инде шулай рәвешне үзгәрттем дип әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Менә Усман ул нинди шундый бер кеше булган. Шуның белән бергә җәмәгать, җәмәгать бик батырлыгы да зур булган. Оялчан булу дигән сүз ул теге бер куркак, бер кая бер тыгылмыйча кеше дигән сүз түгел. Ул бер батыр кеше булган, хәтта э, беренче хиҗрат безнең булды качан? Качан пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, мусульманнар инде Мәккәдә шул каршылыкларны түзмичә, әйтте, кем түзә алмый, кемнең теге туганнары, якыннары юк янында, шул Эфиопия җирләренә, Африка якларына бер корабльгә утырып күчеп китсен шунда. Шунда 12 кеше, 12 ир кеше һәм 4 хатын-кыз күчеп киттеләр. Шуларның башлыгы Гусман булды. Усман аларны әйтте, әйдәгез, мин сезне алып барам. Шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Усманга әйтеп торга булган, динне саклап, Лут алейхиссәламнән соң син күчеп китә торган кеше икенче булдың ди. Беренче Лут булды ди, динне саклап күчеп китте бит теге Лут кавымы э, җәзасын алгач, ә син ди икенче кеше булдың ди. Шул Лут белән бер тигезгә куйды Усман радиаллаһу анһуны. Аннары пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шул хәтле Гусманны ярата иде. Беренче кызны инде Рукыя, э, Рукыя дигән э, кызын кияүгә бирде Гусманга. Без беләбез инде, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм балалары тиздән вафат булдылар. Рукыя дип хатыны Гусман хатыны да вафат булды. Аннары икенче кызын шунда ук әйтте, Умму Гульсум икенче кызын сиңа бирәм. Аннары берничә вакыт узды да, кыска вакытта Умму Гульсум да вафат булды. Шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Өченче кызым булса иде ди, өченче кызны бирер идем ди Усманга. Шуннан Усманның э, шундый бер исеме Зуннурайн дип. Зуннурайн ике нур э, хуҗасы. Менә ике тапкыр пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм э, кызларына иләнде, шул ике нур хуҗасы дип, шуны шуннан аның менә шундый бер исеме килеп чыкты. Аннары җәмәгать Усман бик юмарт кеше иде, бик юмарт. Менә э, Абу Бакр вакытында Абу Бакр халифа булгач, Э, Мәдинәдә инде шундый бер ачлык килеп чыкты, уңышсызлык инде. Һәм кешеләр, Абу Бакр халифә бит инде башлык, Инде килеп, шулай шикаятьләр белдереп, ул белән кайгыларын белдереп, Абу Бакр инде кешеләргә әйтеп тора иде, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безне ярдәмсез калдырмас. Аллаһ Тәгалә безгә бер чыгыш күрсәтер. Шунда Мәдинәгә ул инде билгеле бер кыйса, бер зур 1000 диялек караван кереп бара. Төялгән теге ризыклар белән. Шунда Мәдинә халкы, сәүдәгәрләр чаба-чаба бардылар. Шул караванның хуҗасына, Гусман булган ул. Һәм Гусманга әйтәләр, без сиңа шул караван өчен ике бәя бирәбез. Монда бит инде ачлык, хәзер бөтен кешеләргә шул ризык кирәк. Күпме бәягә карамастан сатап алалар. Сатучылар әйтәләр, без сиңа менә бергә җыелышып, бөтен караван өчен ике бәя бирәбез. Бер динар өчен ике динар бирәбез. Шунда Усман әйтте, юк ди, миңа тагын күбрәк бирүче бар ди. Болар инде бер-берсенә карадылар, без сиңа бер динар өчен өч динар бирәбез ди. Юк ди, миңа күбрәк бирүче бар ди. Болар бер-берсенә карадылар, әйттеләр, күпме ди? Алла әйтә, минимум бер динар өчен 10 динар ди. Болар инде безнең аның хәтле акча юк. Безнең монда бөтен бай кешеләр монда җыелган сәүдәгәрләр, Мәдинә сәүдәгәрләре, кем сиңа шуның хәтле бирә ала ди. Безнең аның хәтле акча юк ди. Шунда Усман радиаллаһу анһу әйтте, Аллаһ Тәгалә миңа бирә ди. Бер динар өчен 10 динар иң әзе савабы. Һәм шул мең диялек караванны шулай бушлай Мәдинә халкына таратты, садака иттереп. Аннары икенче вакыйга булганда, ул инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм вакытында шулай сулар кибеп китте. Бик кызу булгач, коелар кибә башлады. Һәм бер гаиләнең бик күп сулы кое булган иде. Шулай яна пәйгамбәрбез барып әйтте, эй, Бану Гамбар дигән гаилә, эй, Бану Гамбар гаиләсе, сез бу коены җәннәт коесына алмаштыра аласызмы, ди. Болар әйтәләр, юк, бу безнең бердән-бер акча килә торган урын, әгәр дә моны хәзер биреп җибәрсәк, бөтенләй акчасыз калабыз. Шунда Гусман бу сүзләрне ишеткән. Һәм бу гаилә янына барып, 35 35 мең динарга моны сатып алган бу коены. Һәм пәйгамбәр янына барып инде бүләк итте бу коены бөтен кешеләргә бушлай алсына ди суны. Аннары сорады, эй пәйгамбәр, Бану Бану Гыйбар дигән кабиләгә, гаиләсенә вәгъдә ителгән сүз миңа туры киләме ди. Әйе, сиңа туры килә ди. Син җәннәтне, син коены бүләк иткәч, сиңа да җәннәттә кое булачак ди. Шуны инде Усман шул эшне эшләде. Аннары җәмәгать 70 яшьтә булганда инде ул хәлифә булды. Аны хәлифә итеп билгеләделәр. Башта Абу Бакр, аннары Гумар, аннары инде Гусманны билгеләделәр. Гусманга ул вакытта 70 яшь булган. Инде ул нишләде, җәмәгать, ул инде шул без беләбез, менә Коръәнне икенче тапкыр комиссия дигән мәсьәлә килеп чыкты. Коръәнне берләштерү, бергә җыю, бер хәрефкә, бер рәвешкә. Һәм менә бүгенге көндә без Коръәнне кайсын укыйбыз, аны Гусман радиаллаһу анху вакытында аның әмере белән җыелды. Бөтен бүтән рәвештә булган, бүтән хәрефләр белән язылган Коръәннәрне юкка чыгардылар. Ә инде менә бу Гусман радиаллаһу анху язган Коръәнне бөтен җирләргә тараттылар. Һәм бүгенге көндә менә без шул Гусман язган, аның Коръән китапларында ул нәрсә язылган, Гусман дигән этот язуы дип, шул билгесе бар. Һәм менә шул Коръәнне без бүгенге көндә укыйбыз. Аннары җәмәгать, ул беренче кеше, кем Мәдинәдә, Мәккәдә мәчетләрне зурайта башлады. Ничек зурайта иде? Шул Мәдинә янына килеп, мәчетенә ян тирәдә булган кешеләрнең җирләрен сатып ала иде. Сатып ала да бик теге кыйммәтле акчага, аннары шул җирләрне мәчеткә бүләк итеп, ул мәчетләрне зурайталар иде. Мәдинәдә дә шулай, Мәккәдә дә шулай. Ул беренче кем менә шул теге тәҗрибәгә кертте. Инде бүгенге көндә менә гумрәгә барсак, Мәккәгә барсак, анда инде бик зур бер мәчет. Хәтта Мәдинәдәге бүгенге мәчетнең территориясе шул элекке вакыттагы бөтен Мәдинә шәһәренең территориясен алган. Шуның хәтле теге зурайды мәчет. Ә беренче кем ул адым ясады? Шул Усман радиаллаһу анху. Ул теге тәртипкә кертте, шулай җирләрне сатып алып, мәчетне зурайту. Аннары җәмәгать менә ул вакытта шулай ук мусульманнар, сәүдәгәрләр бик киң таралды, хәтта менә безнең Булгар җирләренә шул Гусман радиаллаһу анху вакытында дип сәүдәгәрләр килеп җитә башлады дип әйтелгән. Без бит инде әйтәбез 9022 елда теге исламны кабул иттеләр дип әйтәләр. Ләкин инде исламны кабул иткән вакытта безнең бабайларыбыз инде әллә кайчан намаз укучы кешеләр булдылар. Алар инде мәчетләрдә булды, азаннар да әйтелде, җомгалар да укылды. Аннары бу инде теге официальный дигән рәвештә инде шул гарәп илләреннән официальный делегацияләр килеп кабул ителгән сүз дигән сүз шулда. Ә инде менә шул 600 ничәнче елларда инде Гусман халифә булды, килеп чыга 640-нчы, 50-нче елларда. Менә шул вакытларда инде сәүдәгәрләр безнең җирләребезгә килеп җиткән. Шул вакыттан инде ислам дине бездә дә тарала башлаган җәмәгать. Һәм Гусманның шулай ук бер сыйфаты бар иде җәмәгать, ул Коръәнне укырга бик яраткан. Һәр вакытта хатым кылып торган, һәр вакытта Коръәнне укып торган. Һәм инде аннан теге шундый сораучылар булган, син теге армыйсыңмы һаман Коръән укырга дип, туйдырмыймы сиңа? Шунда Гусман әйтә торган сүзе булган, кешенең күңеле пак булса ди, Коръән уку бер кайчан да туйдырмас ди. Һәр вакытта Коръән укып торган. Һәм инде менә ул вакытта, Гусман вакытында мусульманнар тирәсендә шул фитнәләр башланды, каршылыклар башланды һәм шул каршылыклар сәбәпле Гусман шул үзенең Мәдинәдә, үзенең өендә булганда шул каршылыклы кешеләр килеп инде аны өен шулай аулап алдылар, өенә беркемне кертмәделәр, хатынына кереп чыккан, берничә вакыт ашамыйча, эчмичә торган. Һәм инде ахыргы чиктә ул Осман Коръән укып утырганда, инде шул менә фитнәчеләр кереп, аны кылыч белән бәреп үтерделәр инде. Хәтта әйтәләр, менә шул тамып чыккан каннар Коръәнгә эләккән, Коръән битләренә. Хәтта бүгенге көндә менә каядыр бер илләрдә, Төркиядәме, каямы, ул Египеттәме, ул Коръән сакланып тора. Кая теге менә Усманның шул кан эзләре калган дип битләрендә, Коръән битләрендә. Менә шулай ул инде бу дөньядан китте Коръән тотып, Коръән укып. Аллаһ Тәгалә аңар шундый шаһит үлемен инде бүләк итте дип әйтеп була. Шуңа күрә җәмәгать, менә алар сахабәләр безгә һәр вакытта мисал булып тора, үзләренең тормышлары белән, үзләренең шул әхлаклары белән һәм инде шул сахабәләрнең тормышларын белеп, өйрәнеп, инде аларга аеруча без зур хөрмәт күрсәтергә тиеш. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'ан азим нафана ва iyyakum bil ayati ва зикрил хаким иннаху хуа джавадул карим ва самиуд дуа.